Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Вәлиева, исәнмесез? Синоптиклар алдагы көннәрдә булачак явым-төшемнәр турында кисәтә. Шәһәрне кордан чистарту буенча махсус техника әзерме? Кыш көне өчен хас җәрәхәтләр. Аларның сәбәбе күпчелек нәрсәдә, Эльвина Андрова белеште. Алтын куллы табиб бер ел эчендә йөрәккә 60-тан артык операция ясаган Мансур Патиев белән хәбәрчебез очрашты. Алдагы көннәрдә синоптиклар кар явачак дип кисәтә, явым-төшемнәр аз булса да бар. Кайбер ишек алларында кар чистартылмый дип зарланучылар да мөрәҗәгать итә. Безнең телекомпаниянең кайнар элемтәсенә 43-нче комплекста яшәүчеләр зарланды. Аларны кар чистарту сыйфаты канәгатьләндерми. Урынга Эльвина Андрова чыкты. 43-тә 12 йорт ишек алдында тротуарлар чистартылган. Бу урам сыбыручы тырышлыгы дип бирде яшәүчеләр. Квартал эчендәге юлларда кар боткасы машинада йөрү кыенлашкан. Хезмәт күрсәтү оешмасында техника график буенча эшли, ләкин территория зур, шуңа күрә алар җитешә алмыйбыз дип аңлаттылар. Карны җыештырырга вәгъдә иттеләр, әмма тракторга куелган машиналар комачаулый. Әгәр машинаны тар ишек алдында калдырырга туры килсә, телефон номерын калдырырга кирәк. Бу очракта торакчылар автомобиль хуҗасы белән элемтәгә кереп, махсус техника эшләр өчен урынны бушата ала. Узган ел явым-төшемнәр күбрәк иде. Кар чыгару өчен 2 урынна 4 мәйдан оештырылган иде. Быел алдан ук запас урыннар әзерләгәннәр. Төп мәйданнар тулган очракта карны шунда чыгарачаклар. Хәзерге вакытта 2 мәйданчык файдаланыла. Алар Элеватор тауындагы карьер районында һәм җитештерү проездындагы басуда урнашкан. Снега не так много, но уже достаточно. Сюда уже 20 тысяч кубов вывезли, 25 даже скажу. Это если по машинам примерно 2600-700 рейсов. И на карьер где-то 20 тысяч кубов тоже. Кар яуганда шәһәрнең махсус техникасы көчәйтелгән режимда эшли. Безнең күзәтүләр буенча бүген иртән шәһәрнең төп проспектлары Чулманны исәпкә алмаганда чиста иде. Әмма бу проспектта да махсус техника эшләп калды. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бәйрәм көннәрендә Камбалар медицина үзәгенең травмпунктына 436 кеше мөрәҗәгать иткән. Шәһәрдәшләребез ни сәбәпле имгәмгән җәрәхәтләрне булдырмас өчен нишләргә? Бу хакта хәбәрчебез сюжетында. Кышкы каникуллар чорында мөрәҗәгатьләр саны кискен артмады дип билгели табиблар. Көн саен Камбалар медицина үзәгенең травматологларына 40-ка якын шәһәрдәшебез килгән. Гадәти көннәрдә алар 70-кә якын пациентны кабул итә. Площадкада гулять иткәндә без снежникомда, без ясаган снежникомдан сикердек, то есть неудачно приземлились, получается. Аяк, врачлар әйтте, это перелом, но небольшой перелом уж заживет. Тимир аяк, шоңгы, сноуборд, шона, тюбинг ташу. Барысы да травмаларга китерергә мөмкин дип саный травмпункт мөдире Малхас Каримтели. Аның сүзләренчә, соңгы елларда популяр булган тюбинглар аеруча куркыныч. Шоналардан аерылмалы буларак, тюбинг белән өлкәннәр дә идарә итә алмый. Яңа ел каникулларының соңгы көнендә генә травмпунктка 6 бала мөрәҗәгать иткән. Аларның берсен умыртка баганасы җәрәхәтләнү сәбәпле хастаханәгә салганнар. Травма была характерная. Ребенок катался на тюбинге, был небольшой трамплин, он подпрыгнул тюбинг, ребенок вместе с тюбингом и приземлился на ягодицу. Вот. А при этом бывает резкое сгибание вперед, и тут страдает позвоночник. Теләсә кайда имгәнергә мөмкин, шуңа күрә һәр вакыт куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотарга һәм балаларны дөрес егылырга өйрәтергә, җәрәхәтләнгән очракта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема борчыса, кишатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шылтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шылтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шаулы кардиохирургы bir елда 64 йөрәк авырлы кешегә операция ясаган. Кан тамырлары хирургиясе бүлегенең кардиохирургы яшь белгеч Мансур Патиевны пациентлар алтын куллы табиб дип атыйлар. Ул ашыгыч ярдәм хастаханәсендә 9 ел эшли. 2012 елдан башлап операцияләрне мөстәкыйль рәвештә үткәрә. Табиб белән хәбәрчебез очрашты. Добрый день. Как самочувствие? Самочувствие отличное. Кирәк чакта тынычландыра, юата, ярдәм итә. Кардиохирург Мансур Патиев турында пациентлар шундый фикердә. Узган ел табиб мөстәкыйль рәвештә 64 операция ясаган. Специалист очень хороший, вот
прям души в нем не чаю. Просто по своему состоянию, какой я был и какому сейчас я в данный момент, это земля и небо. Мансур Алиевич табиблар династиясын дәвам еткен, оның әтен исіде табиблар. Мансур Патеев Мәскәүдә академик Белов ординатурасын тамамлаган. Онары Татарстанга кайтып хезмәт эшчәнлеген Чаллыда дәвам итәргә теләгән. 7 ел мустакил эшләү дәверендә табиб 350-дән артык йөрәктә операция ясый. Мне понравилось заниматься сосудистым профилем. Вот. После этого, когда я узнал, что будет реконструирован центр на базе БСМП и будет оказываться помощь пациентам с кардиохирургическим профилем, я принял решение связать свою жизнь в дальнейшем с этим видом хирургии, то есть именно кардиохирургии. Мансур Патеев йөрәк кан тамырлары хирурглар арасында узган яшь галимнәр конкурсында лауреат исемен яулаган. Аның хезмәте хатын-кызларда йөрәк авыруларына багышланган. Табиб фән белән кызыксанырга, гаиләдә күп кенә нәрсәләргә өлгерергә тиеш, ди Мансур Патеев. Я увлекаюсь спортом, я женат, моя супруга врач-терапевт в городской поликлинике. У меня есть 2 детей, 2 мальчика. Мы всячески пытаемся успевать, то есть мы приноравливаемся к условиям, в которых мы работаем, и нам зачастую это удается. То есть мы все успеваем. А дети уже говорят, я стану врачом? Старший, да. Үлем куркынычы янаганда һәм тәүлекнең теләсә кайсы вакытында ашыгыч ярдәм кирәк булганда операциясыз булмый. Кеше гомереннән дә кыйммәтрәк нәрсә юк, ди табиб. Лилия Гатина, Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Яршалы алгарышлы социаль-иктисади үсеш территориясы кеше бизнесқа якынайды. 2020 елда аның резидентлары өчен инвестициялар күләме буенча таләпләр 50-дән 20 миллион сумга кадәр киметелде. Шул ук вакытта кертемнәрнең мәҗбүри суммасы элеккеге 5 миллион урынына сумманың яртысын гына тәшкил итәргә тиеш. Тиешле карарны ил премьер-министры Дмитрий Медведев имзалады. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Эльдар Тимергалиев сүзләренчә, резидентлар исемлегенә хәзер өлкәдә эшләүче эшкуарлар да керә ала. Алар өчен инвестициялар күләме 2,5 миллион сум итеп билгеләнгән, 10 эш урыны булдырылган. Даже когда у нас были повышенные требования для вхождения, обращались в предприятия, и они ждали, когда эти требования снизятся. Сегодня первый рабочий официальный день. Сейчас мы связываемся со всеми предприятиями, доводим эту радостную для них новость и начинаем заново работу в этом направлении. Я надеюсь, что заявки в этом году будут. Чаллыда медеу шугалагы эшли башлаячак. Искәртеп узабыз Виктория спорт мәктәбе стадионында яңа футбол кыры ачылгач, биредә шугалакның ачылуы билгесез иде. Бу кышның җылы булуы һәм кар булмауга да бәйле, чөнки нигезне әзерләү өчен 15 сантиметрлык кар катламы кирәк. Хәзерге вакытта шугалакта 2 кешедән торган бригада эшли, алар шугалакны тәүлек буе 3 сменада туңдыралар. Тимраяқта киләсе атнадан шуарга мөмкин булачак. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Вәлиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Челнинский кирпичный завод в связи с расширением производства приглашает на работу операторов пульта управления, слесарей-ремонтников, съемщиков-укладчиков, контролеров, шихтовщиков, стропольщиков.